Алар өчен кеше көлдереп йөрисез дигән сүзләр мактау кебек. Татар КВН 18нче сезонын ачып җибәрде. 18 ел элек Чаллы егет кызлары шундый уңышларга ирешербез дип уйладылар микән? Татар ШТК турнирларын Шаярту һәм Тапкырлар клубының Татар лигасы оештыра. Хәзер инде лигада 15 команда бар. Биредә яңа төркемнәрне дә кабул итәргә әзерләр. Эльвира Хөснетдинова Татар КВНның барлыкка килгән урыны Чаллыда булып кайтты. Катя! Кто? Маша! Маш, кто? Минзифа! Нәрсә шәп ятасың безгә печән кайтты әйдә ушатырга. Авыл әби бабайлар бәрәңгегә кайту. Татар шаяннар һәм тапкырлар клубында милли колорит бар һәм күңелгә якын темаларны очратасың. Татар КВНына тамашачы һәр вакыт ургылып килә. Урын җитмәгәч, баскычларга утырып карыйлар икән. Кем авылдан үскән малар, алар Татар лигасында күбрәк яхшырак уйныйлар. Рус лигасынан карамашлый. Чөнки алар бөтен шул колоритын беләләр инде, бөтен мәзәкләрен татар теле белән. Татар КВН хәтле Ильяс аша чыктым күпер иде. Чыктым аша күпер түгел, аша чыктым күпер. Ә хәзер инде безнең Ильяс күпер аша чыктым дип әйтсәң дә ярар. Син үзең аңладың да сез әйттең юкмы? Көн сайын кичке сәгать 6-дан 7-гә кадәр бу егетләр мәдәният йортында әти-әниләре кеше килдереп йөрисез дип ырыша башлаган. Тик аларны инде төзәтеп булмый. Шаяннар һәм тапкырлар клубы чире йыккан. Быел 18нче сезон бездә булачак. Шул сезонда Алла берсе уйныйбыз. Татар безнең шәһәрдән КВНщиклар һәм башка шәһәрләрдән киләчәк. Сезон башында планнарны билгеләп куялар. Беренче фестиваль октябрьдә булачак. Мәзәкләр, скетчлар уйлый башларга вакыт. Элек мәзәкләрне русчадан тәрҗемә итсәләр, хәзер инде үзләре яза. Ул җиңел генә тумый. Бөтен эшеңне ташлап, кагаз, каләм һәм iPad тотып, берничә сәгать утырырга туры килә икән. Син шулай батыр ашыйсың. Мә, сиңа. Бу нәрсә? Бу минем йөрәгем. Мин бу дәгә ярамам. Мәзәкләр уйга да килә. Мәсәлән, Урамда барасың да, хоп, башка тиз генә килдесен язасың. Шуңа күрә гел блокнот белән җиргә кирәк һәм ручканы. Һәрбер КВНщикның берәр блокноты бар. Ул блокнотка ул бар уйларын яза. Мәсәлән, миңа төшкә керә мәзәкләр. Иртә белән торам да язам. Әгәр язмасам, онытыла. Күрше әтәш Петя белән романтический свиданиегә бардым. Һәр сезон алдыннан КВН мәктәбе ачыла. Анда төрле командаларны мәзәк язарга өйрәтәләр. ШТК белән җентекләп таныштыралар. Студентлар лигасы мәктәп укучыларына да татар турнирлары оештырырга ярдәм итә. Хәер, Татар лигасының шишмә башы мәктәпкә тоташа бит. 1995 елда ул нәкъ менә укучылар арасында башланган. Сәләтле балаларны Фәридә апа Таштабанова Чаллының һәр мәктәбенә барып, үзе туплап йөри. Соңрак бу командалардагы балалар үсә, югары уку йортларына керә. Студент лигага ничек оештык 2000 елда. Бездә уйный башладылар башка шәһәрләрдән, Алабугадан, Мензеләдән, Сарманнан, Лениногорскидан. Һәм инде без үсә безгә Башкирия, Башкортстандан да командалар килә башлады. Мин бүтән эшмим. Мин үземнең носкиларымны үзем юам. Мин үзем носкиларымны юам. Мин тещаны яратам. Мин тещаны яратам. Мин кендек. Бәрәңге утырта. Мин кендек. Булды? Ну, Фәрит ничек булыштымы? Мә. Хәзер лигага башка төбәкләрдән дә Төмән, Әстерхан, Сарытаудан да киләләр. Инде 3нче буын КВНчылар уйный. Максатлары көлү шаярту аша татар яшьләрен ана телендә сөйләштерү. Татар КВНның Ярчаллыда үзәген ясыйбыз. Алла бирса, һәм инде безнең тагын бер максат бар, шундый аның турында да гына әйтеп китәм. Без үзебезнең Татар лигасының җыелма командасын ясарга өметләнәбез. Һәм инде шул җыелма команда белән Мәскәүгә
теге Масляковның лигаларында чемпион булырга. Александр Масляковны колорит белән каратырга уйлыйлар. Ышанычлы булсын өчен азрак акцентта кушып җибәрәчәкләр. Тик максатка ирешү өчен ярдәм кирәк. Хәзер төрле урыннарга хатлар язалар. Ә без исә тарихи мизгелгә эләктек. Моңарчы Татар лигасын җитәкләгән Фәридә Таштабанова пенсияга китте. Татар Маслякова урынында Рамил Агдеев торачак. Бу мизгелне фотога төшерми калу мөмкин түгел. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Чаллы.